Уда битинде бара берләштерүләр һәм менә бу уңайдан сезгә сорау. Үзем мин күреп калып киттем бит инде барсында. Мин 25 ел татар теле кафедрасы мөдире булдым Петта. Аннан соң берләштергәч тә 1-2 ел булдым әле тегеләр белән. Без елына 125 кеше аладыр хәтта җитте, беләсезме, татар теле әдәбияты бүлегенә. Тегеләр 100 алайдыр. Шулай бергә кушылгач ничә булганда 250, 200дән артык, 225. Хәзер бөтенсенә 50 шалалар. Менә ничә мәртәбә кимеде. Ягъни хәзер милли кадрлар әзерләү юк дәрәҗәсенә төшеп калдым инде. Милли кадр ул теге телне белмәсә дә милли кадр дип әйтергә була, татар кадрларга әзерләнә, алар укый, бар башка вузларда да татарча белгәннәр, татар теле бетә монда. Без Петта бөтен фәннәрдән дә татарча укыталырлык итеп укыттык, татар телендә дә. Милли университетны Татарстан үз ашарга тиеш, үз акчасына, беләсезме? Менә мине гаепләп бирделәр теге вакытта. Анда нишләп дип анда миңа Шаймиев килеп, мин ректор чагында. Әйдәгез, милли университет итәбез. Әйтәм, ничек итәсең аны, бу бит Мәскәү университеты. Мәскәү финансированиесендә, Мәскәү сиңа ничек итеп милли университет итсен ул. Аны миллионы әйтәм, Татарстан акчасына гына ачып була, үзегез. Менә шуларны бергә куштылар да Пет белән, университет белән. Татарский гуманитарно-педагогический университет итеп атадылар. Гуманитарно-педагогический исем үзгәртеп. Һәм аны үзгәрткәндә инде җыелып тегендә Совет Союзында Шаймиев килеп, бу Оксфорд университеты кебек университет булачак. Хәлен тегән димәш килеп, булган да какой-то Оксфорд. Киричә электреннән начарландыгына бетте.